Бүгін жымға 15 февраль Собаду Кунары телевидениесында отна информацион программасы студиясында сізні мен Райля Ғалявинін сәлемлейм. Хайырлы кеш, еңілік, мөһим темалар турында қысқаша. Халық жиынларының соңғысы Буатнада Соба жерлігінде өтті. Афган жерінен Совет ғаскерлерінің шығарылуына бүгін 15 февральда 30 ел. Россия шаңғы юллары 2019-ға Собалылар да бірдәм қушылды. Хәзер барсы турында да тулырак жыйыннарның иң соңгысы Соба шәһәр җирлегендә узды. Көн күрештә килеп туган проблемаларга битараф булмаган Соба халкы да район җитәкчелеге белән очрашып сөйләшергә теләп килә. Соба мәдәният йортыннан безнең беренче хәбәр. Жыйын шәһәр җирлеге участок вәкаләтлесе Фәнис Максумов чыгышы белән башланды. Ул биредә хокук бузуларның һәм җинаятьчелекнең торышы белән таныштырды. Аннан соң янгыннар белән бәйле вазгыять, пенсия реформалары, цифрлы эфир телевидениесына күчү, электрон түләүләр һәм башка мәсьәләләр турында белгечләр чыгышлары тыңланды. Җыйында Казан шәһәре башкарма комитетының Турак коммуналь хуҗалыгы комитеты рәисе урынбасары Альмир Курбанов катнашты. Ул килгән халыкка чүп җыю, аны утилләштерүдә булган яңалыклар турында сөйләде. Райондан 20% население су, 20% НДС. Umuman bu olmashab төлөө бәясеннән. Bu бәя кимекләнгән. Юнәлеш bu шуларны бетерергә, шуларны җыярга активрак итеп. Моның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Безнең ноябрь аенда министр белән төзелде договор. Шуның нигезендә без үзебезгә алабыз зур йөкләмәләр. 23 елга кадәр безнең зур эш җирдә, Арчада, Алексеевскида, һәм Югорстан районнарында межмуниципальный полигон дигән полигоннар төзелгән зур. Анда сортировка, перерабатывающий предприятиеләр эшләп, калган районнарда шуны полигоннарга салуны туктатырга, районlarda тәкъдимләр безгә ясарга перегрузочный станциялар дип, то есть мусор бер площадкага җыелып, шунда предварительный сортировка ясалып, аннан зур машиналарга компакторларга киелеп, ул барга тиеш шул межмуниципаль полигоннарда, район полигоннарда. Бу Соба районы безнең Арча кластерына килә бездә шуңа күрә мусор ташучы Арчада. Соба шәһәр җирлеге башлыгы урынбасары Расих Хәсәнов узган 2018 елда башкарылган эшләргә гомуми хисап ясады. Безнең иртә яздан инде шуга үзегез белгәнчә Соба 2 айлыктан башлана чистартылу, аннан соң инде территорияләрне җыштырып бетергәннән соң чәчәкләр утырту, аннары инде шүбүләннәр белән көрәшү башлана бит инде безнең. Һәм шул вакытта параллель инде ремонт эшләре, яңа стройкалар башлана. Күргәнегезчә инде безнең набережный белән паркта зур грандиозный эшләр эшләнеп килде бит инде бу ел. Аннары күп кенә объектларда әйтик менә 600 миллионга якын Соба шәһәр җирлегендә ремонт һәм стройкалар башкарылды. Моның өчен рәхмәт Соба халкына. Бу инде нәрсә хисабына эшләнәләр. Бу шушы Соба шәһәр җирлегенә кергән организацияләрдән һәм налогойда урнашкан организацияләрдән кергән налоглар хисабына шушы бюджет акчасына да хөкүмәтебезгә рәхмәт. Хөкүмәтебез һәрвакыт, һәр даим булышып торганнары өчен рәхмәт. Менә шушындый күп эшләр эшләнелде. 18 елда һәм инде безнең референдум буенча дагы рәхмәт Соба халкына һәм Урта Соба халкына зур рәхмәтемне белдерәсе килә. Чөнки референдумнан безнең 2 миллион акча җыелып, ул 1-4 белән хөкүмәтебездән кайтып 10 миллионлык безнең Соба шәһәр җирлеге территориясендә эш эшләнде. Күргәнегезчә инде менә әйтеп үтәсе бар 5-6 теге булмаган урамнарга щебенка салынды. Мәчет артындагы әйтик тәкърыктан Совет урамына менә торган якка зур иркен киң иттереп басма салынды. Али Закир урамына инде тротуар салынды. Һәм башка күп төрле эшләр эшләнелде. Елның менә референдум игълан ителгәннән 14 елдан бирле без актив катнашып, халык белән берлектә җыйган акчаларны хөкүмәтебезгә рәхмәт 1-4 хисабыннан биргәннәр өчен күп эшләр эшләнде. Алга таба дагы бу референдумнар дәвам итсен иде. Шушындый зур эшләр, күләмле эшләр эшләнсә,
Әкренләп Саба шәһәр җирлек территориясенә шин даирәсендә шәһәр дип әйтерлек булса ярар иде дигән өметтә каласы килә. Менә инде Урта Саба авылының астагы урамына һәм өстәге урамның яртысына шибенка җәелгән ярты авылга менә без инде быел 19 елда чынлап та Ходай кушса Алла берсә ул инде 65 елда кертелгән су иде. Менә шу су турбаларын алыштырып яңа линиялар сузарбыз дигән өметтә каласы килә. Әгәр дә Ходай кушса инде бу шат Алла берсә барып чыгар. Урта Саба халкыдагы үзе тәмле су эшәргә өмет шаткысы бар дигән сүз. Барыгыда юллар рәтләнеп бетмәгән бит, юлларны. Юк әле юлларны рәтләп бетерәсе гәле иртә менә хәзер быел әгәр дә 19 елда икән су кертелсә, ул юлларны әле яңадан бер ел утырганнан соң яңадан рәтлисе урнаштырып тәртипләп бетерәсе була әле. Шуннан соң гына бөтен авылына шибенке, аннан соң инде шибенкедан соң асфальт җәю ягын карыйсы булыр Алла берсә. Менә узган ел җыенда безнең килгән халыкта никадәр гозер кергән иде. Менә шул гозерләр ни дәрәҗәдә үтәлде? Һәм нинди иде алар? Үткән ел гозерләр кергән иде безнең күп түгел, бер 6-7 сорау гына ел дәвамында без буларны эшләдек. Объездной юлга инде хат язылган иде. Теге яңа кварталга Сосновый ягына тротуар салып булмасмы дип, анда Алла рәхмәте булсын тротуар салынды. Күргәнегезчә халык хәзер күбесенчә шуннан йөри. Икенче гозер булган объездной юлга теге әйтегелек СПМК каршына теге переходной пароходка, пешеходный пароходка знак куеп, анда зебра сызылды, ансыдаган үтәлде. Һәм тагын нәрсә, юллар буенча чистартылып торылды, 39 гайтылган юллар чистартылып, һәрдаим чистартылып тора, урамнар һәрдаим чистартылып тора, андый претензияләр халык тарафыннан бик әз. Такырак кысырыкларда гына булса, халык мөрәҗәгать итсен иде, без һәрдаим халык белән бергә эшләргә һәрвакыт әзер дип әйтәсе килә. Җыеннан тыш булай керәләрме сезнең янга? Керәләр. Керәләр менә ел буена Саба шәһәр җирлегенә 2986 мөрәҗәгать булды. Шуның эченнән 129 язмаша мөрәҗәгать булды. Без ул бөтен мөрәҗәгатьне дигән кирәкле тиешле урыннарга җибәрергә тиешлеләрен җибәреп, аларга уңай фикерләр белән иттек. Һәм алга табадан менә шушындый мөрәҗәгатләрне без һәрвакыт тикшереп чарасын күрергә тырышабыз. Хисаплар тыңланганнан соң җыен килгән халыкның гозерләрен тыңлау, язмаша килгән сорауларга җаваплар бирү белән дәвам ителде. Бүген Байлар Сабасында яңа торак йортлар янында җәялеләр өчен юл, билгеле бер урамда яз-көз айларында су агымын килүне оештыру, шифаханәдә чират системасын тәртипкә салу, күп катлы йортларда домофоннарны төзәтү һәм башка мәсьәләләр көн кадагында. Район башлыгы Рәис Миннеханов сорауларны хәл итүне максат итеп куйды. Кичә сабагы эш визиты белән Россия федераль монополияга каршы хезмәтенең Татарстан идарәсе җитәкчесе урынбасары Игорь Павлов килде. Игорь Павлов район хакимиятының кеше залында иңлек гражданнарны кабул итте. Очрашу вакытында районны төзекләндерү буенча контрактның гамәлгә ашырылышы, хезмәт күрсәтүдә бәяләрдә булган үзгәрешләр мәсьәләләре каралды. Алга таба кунак массакүләм мәгълүмат чаралары журналистлары белән брифинг үткәрде. Монополиягә каршы хезмәтнең төп максатлары, бурычлары белән таныштырды һәм кызыксындырган сорауларга җавап бирде. Безнең вәкаләтләр шактый киң спектрны кили, аерым алганда монополистлар өстеннән контрольлек итәбез. Булар энергия, су, җылылык белән тәэмин итүче оешмалар һәм башкалар. Алар тарафыннан үзара килештерелгән эш гамәлләр килеп чыкмасын, икътисади нигезләмәгән бәя күтәрүләргә яисә киметүләргә юл куелмасын. Муниципаль сатып алулар, торыклар үткәрү, муниципаль милекне сату, банкротлыкка чыгу һәм башка процесслар өлкәсендә дә күзәтчелек итәбез, диде ул. Сабинский район не отличается огромным количеством жалоб, и это хорошо. Да, у нас есть республика большая, очень много жалоб. Из крупных городов поступает. Это Казань, Набережные Челны, Елабу, Гальметьевск. Понятно, что сельские районы поменьше, но Сабинский район не отмечен большим количеством жалоб. Это хорошо. Поэтому есть, значит, понимание с местной органами власти, и эти вопросы решаются. Скорее всего, мы это так воспринимаем, что если есть даже вопросы у граждан, у предпринимательского сообщества, эти вопросы решаются на месте. Игорь Павлов эш сәфәре кысаларында Саба сөт комбинаты эшчәнлеге белән танышты, сәләтле балалар мәктәбенең өлкән сыйныф укучылары белән ачык дәрестә үткәрде.
12 февраль көнне Саба һәм Теләче районнары буенча пенсия фонды идарәсендә еллык эшчәнлеккә нәтиҗә ясау максатыннан әлеге өлкә белгечләре Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, Теләче муниципаль районының башкарма комитеты җитәкчесе Илнур Хәмидуллин, Татарстан Республикасы пенсия фонды идарәсе җитәкчесе урынбасары Осия Валиуллина һәм башка җаваплы кешеләр киңәшмәгә җыелды. Бу хакта тулырак алдагы материалда. 2018 елда иң зур һәм халык арасында шау-шу тудырган реформа пенсия өлкәсендә булды. Россия хөкүмәте пенсия яшен арттыруны бу елдан башлап ел сайын өстәп барырга тәкъдим итте. Шулай итеп, илдә пенсия яше ир-атлар өчен 65 яшь һәм хатын-кызлар өчен 63 яшь булачак. Күчеш этабы 2019 елда башлана һәм ир-атлар өчен 2028 елга кадәр, хатын-кызлар өчен 2034 елга кадәр дәвам итә. Пенсия өлкәсендә эшләүче белгечләр өчен иң җаваплы хезмәт фронты башланды. Күрсәткечләргә күз салсаң, Саба һәм Теләче районнары буенча пенсия фонды идарәсе республикада 26дан 24нче урынга күтәрелгән. Беренче урында Тәтеш, 2дә Кукмара, 3дә Кама-Тамагы районы. Общая сумма расхода составила 2 миллиарда 376 миллионов рублей, что на 41 миллион рублей больше предыдущего года и на 169 миллионов рублей больше бюджетов Сабитского и Челябинского района вместе взятых. В январе, феврале, апреле и августе проведены индексации пенсий и ежемесячных денежных выплат при расчете для работающих пенсионеров. Нынче с 1 января пенсии повысились на 7,5%. В результате проведенных мероприятий средний размер всех пенсий составил 11 690 рублей 40 копеек в Советском районе и 11 791 рубль в Челябинском районе. Темп роста составил 104,1%, что ниже роста заработной платы в районах, который составил около 110%. Киләчәктә районыбызның пенсия фондына күрше-тирә районнар да кушылачак. Бүгенге көндә бинада ремонт эшләре бара. Җитәкчеләр 40лап яңа эш урыны барлыкка киләчәк ди. Дружно мы работаем со всеми нашими коллегами, которые сегодня представляют наших партнеров по организации. Раис Нургалевич, огромное вам сегодня спасибо. Первое, потому что вы, будучи очень занятым человеком, выделили время для того, чтобы побывать на нашем этом итоговом совещании. Җыелышта 2 районның җитәкчелеге дә үз фикерен җиткерде. Күрсәткечләрне тагын да күтәрергә, яхшылардан эш тәҗрибәсе алырга киңәш бирелде. Пенсия өлкәсендәге тагын бер яңалык: 2019 елның гыйнварыннан авыл җирендә эшләп лаеклы ялга чыгучыларның пенсиялары арта башлады. Моның өчен 3 төп шарт үтәлү мөһим. Авыл хуҗалыгы өлкәсендә кимендә 30 ел стаж булу, хәзерге вакытта эшләмәү һәм авыл җирендә яшәү мәҗбүри. 30 ел эш стажы булган кеше эшләвен дәвам итә икән, ул индексацияләнгән пенсияне эштән киткән очракта гына алырга хаклы. Пенсия фондына мөрәҗәгать итүчеләргә белгечләр бу үзгәрешләр хакында тәфсилләп аңлатырга тиеш. Бүген 15 февраль көнне Совет гаскәрләренең Афганистаннан чыгарга 30 ел тула. Татарстан Республикасы хәрби комиссариаты сугышчан туганлык бөтен Россия ветераннар иҗтимагый оешмасының Татарстан бүлекчәсе Республика балалар китапханәсе яшүсмерләрне җиңүгә һәм хәтергә 30 ел республика конкурсында катнашырга чакырган иде. Саба үзәк китапханәсе китапханәчеләре дә конкурста укучыларын актив катнаштырдылар. 13 февраль көнне җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы булып узды. Нигә кирәк иде бу сугыш? Нигә кирәк иде бу Афган? Яшь йөрәкләр бик күп өзелде. Ana күңеле күпне кичерде. Район үзәк китапханәсенең уку залында җиңүгә һәм хәтергә 30 ел дип исемләнгән кичәгә сугышчан туганлык бөтен Россия ветераннар оешмасының Татарстан төбәк бүлеге Саба җирле бүлекчәсе җитәкчесе Айрат Садыйков, Байлар Сабасыннан Фәнис Шамсетдинов һәм Аккүл Бигәнәй авылыннан Наил Кадыров конкурста җиңгән укучылар, китапханәчеләр катнашты. 30 еллап вакыт узса да, Афган ярасы әле ахыргача төзәлмәгән. Шушы 30 еллык уңайыннан инде biz аны үзебездәген көтеп торабыз бит инде, юбилей алдыга инде бит. Ул безнең күңелдә яңара башлый инде шушы февраль айга җиткәч. Телевизордан да әйтә башлыйлар, укучылар дагы минем менә апайның кызы каникул вакытында, яңа ел каникул вакытында төште дә инде.
шундый сочинениелар язырга дип әйткәннәр иде, Фәнис абый синең турында язырга дип кергән ул. Мин бик рәхәтләнеп риза булдым. Нәрсәнең бөтен булган әйберләр шул. Булган әйберләрне күрсәтеп, күңелдә булганнарын сөйләп, алар без бит инде бик матур итеп сөйли белмибез. Үзебезчә сөйләп, шуннан чыгып язганнар инде алар. Тырышканнардыр. Инде мин Афганистанда 15 февральдә без бит инде бәйрәм итәбез. Афганистаннан Совет солдатларының чыккан көне дип. Мин үзем 1887 елда кергән идем Афганистанга. 1889 елның 15 февральдә Афганистанда соңгы солдатлар булып чыктым. Һәм 1989 елның язында гына кайттым әле армиядан. Ул вакытта без 18 яшьлек егетләр, мәктәпне бетереп кенә киткән егетләр инде. Безгә армия бик күп нәрсәләр тормышка кирәкле әйберләр өйрәтте. Шуның да нәтиҗәседер инде. Хәзер Аллаһка шөкер, матур итеп яшәп ятабыз. Үзем турында килгәндә инде мин 1980 елның сатыш урта мәктәбеннән укуны бетермәгән килеш списмаур белән алып киттеләр. 80 елның июньдә киттем мин, август айында 860 мотострелковый полк, Горный Бадахшанский провинция, город Файзабадта 2 ел хезмәт иттем. Инде беренче килеп кергән көнне әйбәтләп бомбик иттеләр безне урап алып. Мин Татарстаннан бер 10 малай кергән, бүген көндә 2 генә исән. Алдаган баллы егете Кызыл Йолдыз белән яраланып кайтып китте 81 елны. Калганнар инде монда кайткач та үлеп беттеләр. Бүген көндә бик күп интернеттан аралашкан безнең командирларым белән, алар бөтенесе Мәскәүдә зур Горный Бадахшан дигән организация ачканнар. Елда мине очрашуга чакыралар. Елда бүләкләрен җибәреп торалар, рәхмәт аларга. Бөтенесе мине белә, таный. Шулай аралашып яшибез инде. Конкурска барлыгы 26 эш килә һәм анда 24 афганчының тормышы чагылган. Чарада Оют авылы китапханәсе мөдире Әлфинә Хөсәйнова Афган җирендә батырларча һәлак булган якташыбыз Шулпыш авылы егете Илфат Зиннатуллин турында сөйләде. Зилә Хөсәйнова мәрхүмнең әнисе Раилә апа язган бәетне укыды. Көзләр килеп җитте, карлар явар. Кар астында тагын каласың. Нинди ана түзеп торыр икән, кар күмгәндә газиз баласын. Урамнардан иптәшләрең усса, артларыннан карап мин калам. Язлар җиткәч, карлар эреп беткәч, кайтып керерсең күк син балам. Саба үзәкләштерелгән китапханәләр системасы һәр чарага иҗады якын килеп, аны һөнәри осталык белән уздыра. Бу көннәрдә искә алынучы даталарда алар тарафыннан игътибар үзәгендә. Февраль айы ул хәрби патриотик ай. Безнең бүгенге көндә илебезне ярату, милләтебезне ярату, илебезгә тугрылык кебек сыйфатлар җитеп бетми дип саныйбыз инде яшьләрдә. Һәм менә шушы хисләрне үстерү өчен без бүген Муса Җәлил турында да сөйлибез. Район китапханәсе безнең 1 февральдән 10 февральгә кадәр 10 көнлек әдәби марафон игълан итте. Ул әдәби марафон Саба, Муса Җәлил Саба хэштеглары белән үткәрелде. Безнең укучыларыбыз анда 120 кеше катнашты районыбыздан. Біз бик куанабыз, 120 кеше булса да Муса Җәлилнең 10 шигырен укып, аларны ВКонтактеда интернет битләренә урнаштырды. Һәм инде аларны укыды. Гомумән Җәлил исемен кайтару өчен бик күп эшләр эшләнде. Менә без 20 авылда булып уздык шушы февраль айы башында гына. Һәм инде безнең авылларыбызның күбесендә Муса Җәлилгә багышланган чаралар булып узды. Без 15 февральдә Оют һәм Шыңгыр авыллары китапханәләрендә булачакбыз. Анда да безнең шушы герой шагыйрыбыз Муса Җәлилнең туган көненә багышланган бик матур чаралар узачак. Җиңүчеләр арасында булган Тимур Ханафиев, Энҗи Әхмәтшина, Ришат Галимҗанов, Эльвина Идиатова, Әлфизә Ибатуллина, Зилә Хөсәйнова, Зәринә Валиева, Илдан Халимов, Гөлшат Рашитова, Әдилә Гасимуллина, Динә Сәләхиева, Зәлинә Фәрхиева, Илфир Фатыхов, Ясмилә Хисамиевага, Ләйсән Билалова, сугышчан туганлык, Бөтен Россия ветераннар оешмасының Татарстан төбәк бүлеге Саба җирле бүлекчәсе белән бергә әзерләнгән истәлек бүләге рәхмәт хатын тапшырды. Яшисілер алда иде әлі. Әліге ялқынлы сүзләр Афган фажигасы корбаннары хакында яңгырый. Бу көннәрдә Шәмәрдән авыл җирлегендә районыбызның афганчы ветераннарын чакырып, лицей укучылары театраль чыгыш күрсәттеләр. Безнең алдагы хәбәр.
Туган илне сайлап алмыйлар ич. Сайлап була бүтәнне. Нигә әле илем җилкәсенә шундый авыр бурыч күтәрде? Ярдәм сорап күп килделәр безгә. Барсына да бу ил булышты. Тик беләсе иде, без соң тагын кайсы илгә күпме бурычлы? Бу дөньяга ир-егет булып туганнар илне сакларга, якларга бурычлы. Ул аларның ватан алдындагы намус эшләре. Армия хезмәте нәкъ менә шушы асылны күздә тота да инде. Тик һәркемгә дә аны тыныч заманнарда үтәргә насыйп булмый шул. Шәмәрдән лицейы бүген күп сандагы кунакларны кабул итте. Алар Афган фаҗигасын үз иңнәрендә күтәргән ветеран солдатлар, әти-әниләр, җирлекнең мөхтәрәм өлкәннәре, укучылар, укытучылар. Лицейның китапханәчесе Альфира Әхәт кызы Совет гаскәрләренең Әфганстаннан чыгарылуларына 30 ел тулу уңаеннан инсценировкала чыгыш әзерләгән. Авылдан башканы күрмәгән малайлар. Авылда котышкыш йөрәк һәм кандагар. Биектән ышалар малайлар. Ил буйлап тарала кап-кара тюрбаннар. Әйе, Афган ул канлы күз яшьләре, яшәлми калган гомерләр, күңелне иң тетрәндергәне, әле мәктәп бусагасыннан гына атлап чыккан 18 яшьлек малайларның үзләре дә аңламаган сугышта чит җирләрдә башларын салулары. Что мы делаем в Афганистане? Выполняем национальный долг по оказанию помощи братскому народу Афганистана. Взвод, стройся! Шагом на! Совет гаскәрләре Афганистанда 1979 елның 25 декабреннән 1989 елның 15 февраленә кадәр була. Әлеге вакыт аралыгында Афганистанда 600 меңнән артык совет кешесе сугышчан интернациональ бурычын үти. Шуларның 15 меңнән артыгы һәлак булды. Татарстаннан Афганистандагы сугыш хәрәкәтләрендә 9358 кеше катнаша. Шуларның 296-сы һәлак була. Бу саннарны укып ирештерү дә авыр, чөнки аларда күпме аналарның күз яше, жан авазы. Балаларны тереләй үлемгә тыгалар ич. Сез бит язучы. Ник бер сүз дәшмисез? Нигә матбугат аша шау сукмыйсыз? Яңа гына мәктәп партысы арасыннан чыккан балалар бит алар. Көндә самолет тавышы ишетсәм, урамга йөгереп чыгам. Күкләргә сикереп менәрдәй булам. Самолет артыннан йөгерәм. Улым шундадыр кебек. Адашкан кышлардан улымны күрмәдегезме дип сорыйм. Үзем дә беләм. Ул тауларда нинди кышлар булсын соң. Ой, сагындым балам дип язган идем. Чәч бөртеген салып җибәргән. Шуны исним. Исним дә ялыйм. Исним дә ялыйм. Ана йөрәге бит. Сизәм. Төтен исе килә. Балам, балакаем. Афганистан бик матур таулар иле ул дип күп рәсемнәр ясап җибәргән. Яшьлек бит үзенекен иде. Алар ут эшендә дә җәлне түгел. Матурлыкны күрә. Эшемдә янар ут. Авызымны ачсам сүзем түгел. Ялкыны чыгар кебек. Барлык аналар исеменнән тезләнепләр сорыйм. Зинһар, туктатыгыз. Туктатыгыз бу мәшхәрне. Әйе, туктасын, кабатланмасын бу сугышлар. Мондый күренешләрне чыгышлар аша күзәтү дә авыр хәтта. Менә бүген дә укучыларның, укытучыларның һәр сүзендә Афган фаҗигасы ярылып ятты. Залда утыручылар аларны күз яшьләре белән кабул итте. Афганистан һәм башка сугышчан хәрәкәтләрдә катнашкан элекеге хәрбиләр мондый очрашуларда катнашып, яшьләрне ватанпәрвәрләр рухында тәрбияләп үстерүгә зур өлеш кертәләр. Иң әһәмиятлесе дә шунда.
Әгәр берәүгә гыйлем өйрәтергә теләсәң, әүвәл үзеңне өйрәт. Акыл иясе Каюм Насыйриның әлеге сүзләре еллар узгачта үзенең мәгънәсен югалтмый. Балалар бакчаларында эшләүче тәрбиячеләребез эш дәверендә сабыйлар белән бергә үзләре дә өйрәнәләр. Бу атнада Сабаның Бәләкәч балалар бакчасында ел тәрбиячесе республика бәйгесенең зона этабы узды. Ел тәрбиячесе бәйгесе Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы, Мәгариф хезмәткәрләре профсоюзының республика комитеты тарафыннан уздырыла. Жюри әгъзалары да бик зыялы. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы мәктәпкәчә белем бирү бүлегенең әйдәп баручы киңәшчесе Йолдыз Хисамиева, Татарстан Республикасы Мәгарифне үстерү институты доценты Рәсилә Латипова һәм Казан педагогия көллиятенең мәктәпкәчә белем бирү бүлеге мөдире Светлана Садыкова. Бу конкурс тәрбияче профессиясының престижын үстерүгә юнәлтелгән. Бу конкурсны иң беренче без район этабы үткәрәбез. Анда 3 җиңүчене билгеләгәчтен, алар безнең зона этабында катнашалар. Зона этабында яхшы гына чыгыш ясаганнан соң, республикада рейтинг нигезендә республиканский этапка үтә 20 кеше һәм алар киләчәктә аның җиңүчесе Россия күләмендә дәген үзенең чыгышын ясаячак. Барлык конкурсантларга да уңышлар теләсе килә. Этот конкурс проходит уже на базе нашего детского сада второй раз. Впервые мы встречали гостей в 2016 году. Вот и в этом году выпало счастье встретить гостей повторно. Еще раз мы очень рады. Пожелаем всем им удачи, терпения, сил, чтобы они, каждая смогла проявить себя, удивить членов жюри, показать свои творческие способности. Иң яхшы 10 тәрбияче нәниләр өчен ачык шөгыль күрсәтә. Беренче булып чыгыш ясау бәхете Балташтан килгән Алина Халиуллинага елмайды. Ул балаларга ясалма кар ясау серләрен ачты. Алина, әйтегез әле, беренче булып чыгыш ясаучы буларак сез нинди хисләр кичердегез? Менә бу бәйгедә чыгыш ясаган вакытта. Бу конкурста катнашу минем өчен беренчедән бәхет хисе кичерүдер. Чөнки тәрбиячеләр, педагоглар өчен әлеге ел тәрбиячесе конкурсы ул иң мөһим, иң зур бәйрәмгә тең конкурсларның берсе дип уйлыйм мин. Икенчесе, мин горурлану хисе кичердем. Чөнки үзебезнең Балтач районының данын яклау минем өчен бүгенге көндә бик зур горурлык. Өченчедән, горурлык хисе кичердем үземнең күрше район педагоглары алдында үземнең опытым белән бүлешү белән. Өченчедән, күрше район педагоглары белән үземнең эш алымнарым, тәҗрибәм белән бүлешү белән дәген мин бик зур горурлык хисе кичердем. Бу конкурста беренче катнашу минем өчен булай гына килми, чөнки кайсы гына конкурска чыгыш ясарга туры килсә дәген мин иң беренче чыгыш ясыйм. Бу инде ниндидер могҗиза шикелле, каягына барсам да миңа иң беренче җирбә буенча иң беренче чыгыш ясарга туры килә. Мин моңа уйларым белән әзер идем инде. Бу беренче булып чыгыш ясавым миңа бу конкурста чынлап та беренчелекне алырга, беренче урын алырга язсын. Бәйгедә районыбыз данын Шәмәрдәннең Салават күпре балалар бакчасы тәрбиячесе Алия Зияддинова һәм Бойлар сабасының 5 номерлы Бәләкәч балалар бакчасыннан Ләйсән Гафурова яклады. Ләйсән биредә 2нче елын эшләй. Мәгариф өлкәсендә эшли башлауына 15 ел. Менә бу бәйгедә, ел тәрбиячесе бәйгесендә сез зур теләк белән катнашасызмы? Әлбәттә, мин инде бу конкурста үземнең көчләремне сынап карау теләге белән быел катнашырга булдым. Миңа бик ошый, мин инде монда үземне генә күрсәтеп калмыйм, инде үзем өчен бик күп кирәк яхшы материал да җыеп алып кайтам дип уйлыйм. Канәгатьләнү хисе бар инде ул, сышынлап тагын. Бу бит инде үзеңне район күләмендә генә түгел, республика күләмендә үзеңнең занятияңны күрсәтү, үзеңнең көчләреңне күрсәтү һәм әлбәттә инде мондый конкурслардан соң тагын да катнашып урыннар яулыйсы килә. Ни өчен тәрбияче һөнәрен сайладыгыз? Мине бу һөнәрне сайларга
балаларны ярату итәргәндер дип уйлыйм мин. Балалар белән эшләү чынлап та бик рәхәт. Алар белән рәхәтләнеп бии аласың, җырлый аласың. Алар һәрбер сүзеңне синең тыңлап, аңлап, катнашалар бөтен нәрсәдә дәген. Алар үзләренең яратулары белән синең яратуыңа җавап бирәләр. Бәйгегә нәтиҗә зона этаплары үтеп беткәч кенә ясалачак. Курсабаш төп гомум белем бирү мәктәбе уку өлгереше буенча районда алдынгылар сафында бара. Быелгы уку елында аларның балалары фән олимпиадаларында районда 6 призлы урын ала. Һәм бүгенгесе көндә 3 укучылары республика турына әзерләнә. Җиңүләрнең 4-се 9 сыйныфта укучы Зилә Нагымованыкы. Белем илендә колачлап йөзүче тырыш кыз турында безнең алдагы хәбәрдә. Нәрсә бу безнең кеше хокуклары, Зилә? Үз хокукларын яклый белүе. Курсабаш төп гомум белем бирү мәктәбендә җәмгыять белеме дәресе вакыты. Укытучылары Райля Юсупова 9 сыйныфларга бала хокуклары турында яңа тема аңлата. Тормыш, яшәеш белән турыдан-туры бәйле бу фән укучыларда бүгенге көндә аеруча зур кызыксыну уята. Хокук дәресләренә килгәндә иң беренче аларны кызыксындыра бала хокуклары. Иң беренче менә без шушы яшьтә без нәрсәгә хокуклы, нәрсәгә бурычлы. Иң беренче булып инде аларның беләсе килә, менә 14 яшькә кадәр нәрсә эшли алалар. Аннар 14-тән 16-га кадәр һәм 16-дан 18-гә кадәр. Нәрсә эшләсәк, нәрсә була, нинди чаралар күренәчәк, без җавап бирәбезме, әти-әниләр җавап бирәчәкме? Һәм алар өчен ул кызыклы да үзләре өчен булгач, тормыш өчен кирәкле булган дәрес. Дәреснең темасы, аңлатмасы, бирелеше, аның укучылар тарафыннан үзләштерелүе укытучының иң зур уңышы. Шуңа да Райля ханым бу биеклеккә ирешү өчен юлларның төрлесен сайлап үзендә сыный. Шөкер, укучылар тарафыннан да кайтарма җавап бар. Булар район, республика күләмендә үткән олимпиадаларда, иҗади конференцияләрдә яуланган җиңүләр. Зилә Нагымова мәктәпнең иң алдынгы укучысы. Агымдагы уку елы аның өчен аеруча күп җиңүләр белән хәерле. Мин бу елны биология фәненнән 3нче урын, хукук фәненнән 1нче урын, рус теленә һәм җәмгыятьтән 2нче урын алдым. Барлык фәннәрне дә ярату, алардан өлгерү укучының һәм укытучының зур тырышлыгы нәтиҗәсе. Дәрес кызыклы итеп аңлатылмаса, тема өйрәнелгән булмаса, аны бала акылы кабул итми. Монда хәзерге заманның алдынгы технологияләрендә асызыклап китәргә кирәк. Дәреслектән тыш күпме өстәмә мәгълүмат алу чыганагы бар бит хәзер. Бу фәннәрне бөтенесендән дә әйбәт белү өчен иң мөһиме үзеңә әзерләнергә кирәк. Фән белән кызыксыну мөһим һәм укытучылар белән өстәмә әзерләнергә кирәк. Һәм иң мөһиме тырышлык. Әгәр дә үзеңдә тырышлык булмаса, бу уңышларга җитешеп булмый. Зиләнең тәүге җиңүләре 4нче сыйныфтан башлана. Математика фәненнән район олимпиадасында 1нче урынны ала ул. Шуннан бирле ел саен районда һәм республикада призлы урыннар артканнан арта. Яраткан фәннәр өстәлә. Мин аеруча җәмгыять хукукны яратам. Алар үзара бәйләнгәннәр. Кеше хукукын яклау минем өчен бик кызыклы дип уйлыйм. Шушы 9нчы класста уку вакытында мин защита прав потребителей конкурсында катнаштым. Ул бу республиканский конкурс һәм мин анда җиңдем. Зилә бүгенгесе көндә хукук фәненнән олимпиаданың республика турына әзерләнә. Моның өчен ул укытучысы Райля Юсупова белән өстәмә ныклап өйрәнә. Зилә бик тырыш, һәр вакыт дәрескә әзерләнеп йөри. Аңа кайсы гына очракта мөрәҗәгать итсәң дә, Зилә нәрсә эшләп аласы бар дисәң, ярар апа, эшләрбез ди. Без инде аның белән җәмгыять белеме һәм хукук белеме буенча шөгыльләнәбез. Ул үзе дә бик күп эшләр сорый, мин биргәннәрне дә бик вакытында төгәл эшли. Һәм инде ул дәресләрдә дә бик актив, күп белергә тырыша, белмәгәнне сорый. Райля Илгиз кызы бу мәктәптә 18нче елын эшли. Тарих, җәмгыять белеменнән ел саен укучылары район, республика олимпиадаларында призлы урыннар яулыйлар. Аларның җиңүләре минем өчен эшемдә зур җаваплылык өсти, ди укытучы. Укытучыдан да күп әзерлек сорый, үзең дә әзерләнәсең, баланы да әзерлисең, аннары стимул да үзең белән калган укытучылардан менә күбрәк беләсе килә, күбрәк әзерлисе килә, үзең дә омтыласың яңага, күбрәк беләсе килә алар белән.
Белгәнен башкалар белән бүлешү Зиләнең асыл сыйфаты. Сыйныфташлары да аны шуның өчен үз итә. Тәнәфесләрдә алар һәрчак бергә җыелып дәрес кабатлыйлар, белгән, белмәгәнне уртага салып сөйләшәләр. Туганнарына карата да ихтирамы зур кызның. Зилә апай миңа үй эшләрен кайвакыт мин мәктәптә аңламаган әйберне ул миңа аңлатырга мөмкин һәм мин гел аның ярдәмендә мохтаҗ. Нинди дәресләрдән булыша ул сиңа Рүшә? Ул күбрәк тарихтан һәм русский языктан. Мин аны шул укуында әйбәт укысын дип теләп калам, һаман да шул олимпиадаларында җиңсен һәм миңа гел яраткан апай булып калсын. Белемсез берне, белемле меңне йыгар ди халык мәкале. Зилә Нагыймова да аны укуда төп максат итеп алган. Ул бүгенгесеннән, уку шартларыннан, тудырылган мөмкинлекләрдән шиксез канәгать. Акыллы кыз хәзерге заман укучысының мәгарифтәге алгарышлардан файдаланмаска һәм аңа нәтиҗәле җавап бирмәскә хакы юк дигәнне дә искәртә. Ә хәзер спорт турында бер хәбәр. Узган шимбәдә ил күләм зур спорт чарасы Россия чаңгы юллары 2019 старт алды. 15-нче мәртәбә оештырылучы бу ярышка Татарстаннан 72 меңнән артык чаңгычы кушылды. Бу сафта сабалар да лаеклы үз урынын биләде. Сабаның елга ярында бүген сабан туйдан бер дә ким түгел. Чаңгычылар туйы дисәк дөресрәк булыр. Россия күләмендә старт алган чаңгы юллары 2019-га Татарстан белән бергә сабалар да менә шулай бердәм килеп кушылды. Әлеге спорт чарасы аның чын осталары өчен генә түгел, ә чаңгыга битараф булмаган һәркемне берләштерү белән әһәмиятле. Бүген яше, карты, баласы, чыгасы дигәндәй чаңгысын киеп бәйге сафына басты. Иң элек тантаналы ачылыш булды. Спортчыларына Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, ярышларның баш хөкемдәре Алим балалар һәм яшь үсмерләр спорт мәктәбе директоры Рифат Хисамов сәламләде. Безнең инде район күләм бүген чаңгы бәйрәме бөтен җирлекләрдә, Шәмәрдәндә, Лисхозда, Сабада шулай ук безнең районыбыз халкы шушы чаңгы юлларына чыкты һәм инде үзләренең көчләрен, мөмкинлекләрен сынап карыйлар. Бу чаңгы ярышлары беренче тапкыр гына түгел. Бу сезонда инде без шушы яр буенда 4нче ярышыбызны үткәрәбез. Инде сезон биткәнче әле тагын 1-2-3 ярыш үткәрәбез дип планлаштырабыз. Аннары инде узышларга старт бирелде. Иң беренчеләрдән булып үз көчләрен нәни чаңгычылар сынады. Районыбызның төрле балалар бакчаларына йөрүче малайлар-кызлар зур дулкынлану белән ярышка кузгалды. Аларның финиш сызыгын үткәнен тәрбияче апалары белән бергә әти-әниләре, әби-бабайлары зарыгып көтеп алды. Трассаны уңышлы узу аларның һәр кайсы өчендә лаеклы җиңү булды. Шушы мизгелләрдән үзара көч сынашу тулы көченә башланып китте. Старт сызыгы чаңгычыларны бер-бер артлы озатып кына торды. Мәктәп, күлият укучыларыннан соң оешма предприятие хезмәткәрләре кузгалды. Өлкәннәребез лаеклы ялда булучы абый-апайлар да бүгенге чарадан читтә калмады. Алар да чаңгыларын киеп үз активлыкларын күрсәтте. Һәркем өчен дә иң күңеллесе финишка килеп җитү. Анда чаңгычыларны зур алкышлар белән каршы алдылар, ә җиңүчеләрне сәхнә турында тәбрикләделәр. Беренче эшлек яшь төркемнәренә бүлеп ачыкланды һәм җитәкче ир-атлар хатын-кызлар арасында бүленде. Аларга истәлекле бүләкләр, акчалата премияләр һәм мактау грамоталары бирелде. Атна информацион программасы кысаларында сезнең игътибарга әзерләгән хәбәрләребез менә шулар иде. Алга таба бездә реклама чыгарылышы урын ала. Аннары җыры бүләк тапшыруында кабат очрашырбыз. Кичләрегез матур үтсен.